بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Bugün yazarız 10-сын Tawhidның әһәмиятен белү. Нәрсә ул тәүхид? Тәүхид ул бер Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә, бер Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне генә гыйбадәттә бер итү. Вахада юваххиду сүзеннән алынган масларыннан ул бер итү дигән сүздән алынган. Тәүхид дигән сүз араб телендә бер дигән сүз вахид дип атала. Шуннан тәүхид дигән сүз ягъни чыгып килә, бер итү дигән сүз. Нәрсәнедер бер итү, бер генә итү. Һәм тәүхид өч төрле була. Языгыз. Беренчесе, тәүхид өч төрле була. Беренче тәүхид ар-рубуби дип атала. Ар-рубубия. Ар-рубубия. Сіз куйыгыз, бу Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне аның Рабблыгында бер итү. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне аның Рабб икәнлегендә, Господь диләр инде. Бер итү. Ягъни Раббыбыз бер Аллаһ кына дибез. Ягъни шушы бөтен галәмнәрне барлыкка китерүче бер Аллаһ кына. Үтерүче һәм балаларны тудыручы, бөтен үлгән әйбердән тереклекне чыгаручы ул Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бер үзе генә. Бөтен җилләр безгә җибәрүче, яңгырлар җибәрүче, нигъмәтләр җибәрүче бер Аллаһ кына. Бөтен мәхлукларны барлыкка китерүче ул Аллаһ кына. Күкләрне булсын, җирләрне булсын, диңгезләрне булсын, хайваннарны булсын, бер Аллаһ кына. Барысын да барлыкка китерүче ул бер Аллаһ. Бу шуңа менә ышану безнең иманыбызга керә, Аллаһны бер итү шушы Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы барлык әйберләрне барлыкка китерүдә. Менә бу тәүхид рубуби шулай өч әйберне үз эченә ала. Тәүхид ар-рубуби дигән сүз, ягъни Аллаһның Рабблыгы, ягъни Аллаһ барлыкка китерүче Рабб дибез, ул шулай үзенә өч әйберне ала. Беренчесе ул барлык әйберне барлыкка китерүче. Арабча әл-хальк дип атала. Ягъни барлыкка китерү, юктан бар итү. Юктан нәрсәнедер бар итү, ул бер Аллаһ Тәгаләнең сыйфаты гына. Беренчесе юктан бар итү, барлык әйберне. Шуңа күрә, әгәр дә бездә сорыйлар икән, кем барлыкка китерде сине дип әтияни дип әйтмибез, кем дибез? Бер Аллаһ кына. Кем безгә шундый матур сүрәт, шундый матур безгә тәннәр, шундый матурлык бирде? Бер Аллаһ кына. Кем безгә балаларны бирде? Бер Аллаһ кына. Кем безгә шундый яңгырлар биреп тора? Бер Аллаһ кына. Барысында безгә шушы бөтен бу әйберне барлыкка китерүче юктан әле ул. Ул әйбер булмаган. Аллаһ Тәгалә бул дип әйткән, бөтен әйбер барлыкка килгән. Ул бер Аллаһ кына. Моны яздыгызмы? Икенчесе барлык әйберләр белән идара итү. Шулай бу тәүхид ар-рубубиягә керә. Нинди генә дөньяда нәрсә бара? Менә хәзер җил исә, яфрак төшеп бара. Нидер бөҗәк йөри. Булар белән барысы белән кем идара итә? Бер Аллаһ кына. Һәр бер кеше, әйтәләр, хәтта дөньяда һәр секунд сайын кеше үлеп бара дип.
Bular белән кем идарә итә? Кемдер әйтә үлем фәрештәсе дип. Юк, асылда Аллаһ идарә итә. Әмма үлем фәрештәсе ул Аллаһ Субхаһу Тәгаләнең шушы әмерләрен тыңлый гына. Әмма барлык әйбер белән үлеп тора, кеше туып тора. Каядыр нәрсәдер анда җирләр тетри, кайдадыр яңгырлар ява, каядыр анда ни куркынч цунамилар бара, вулканнар ата. Барлык әйбер белән идарә итүче кем? Бер Аллаһ кына. Бу дөньяда. Һәм кыямәт көнендә шулай ук барлык нәрсә белән бер идарә итүче бер Аллаһ кына. Җәннәткә кертүче бер Аллаһ кына. Җәһәннәмгә кертүче бер Аллаһ кына. Барлык әйбер белән идарә итүче кем? Бер Аллаһ. Yani bütün evren kimi yigine idare ite? Allah kına. Yani eğer uylap qarasak mı bütün şu nesegen? Bütün evren Allah idare eteyken, ni için aysa biz nide ibirlerden korkabız? Ni için kişiler nide hırafetlerden, suyu verilerden, qara pisilerden korkup yaşayı? Ne bu korup duran kişinin şu dinde bir zayıf bulganlığın, şu gilemi bulmagan arkasında. Aslında bütün evren kimi idare ite? Bir Allah kına. Bəxtli degen. Şatlыкны дагын, авырлыкны дагын кем генә безгә бирә? Бер Аллаһ кына. Барлык сынауларны бирүче бер Аллаһ кына. Бүтән шатлыкны, нигъмәтне бирүче шулай бер Аллаһ кына. Фәкать мусульман кеше моның турында һәр вакыт үзенең йөрәгендә шуны тотырга тиеш. Синең хидаяткә басуың, туры юлга басуың, намаз укуың, нидер апайның эшләгән эше түгел. Аллаһ Субхаһу Тәгалә сиңа хидаят теләгән. Чөнки күпме кешеләргә кеше шулай ук тырыша, хидаятны таратырга, нитергә Hatta peygamberler degen Allah tilemiyorken bir nide hidayette kabul edilmiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e qarasak, en yaxşı kişi bulup, en yaxşı peygamber bulup, özünün yaratkan abisini dağın şu doğru yolga bastıra almadı. Niçin? Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de aytı, yani min gene doğru yolga bastıram deydi. Sen de her bir yaratkan kişini deydi, doğru yolga bastıra almışsın deydi. İlla eğer Allah tilese gene deydi. Bu ikinciye kirdi. Yani barlık ayıblar ve idare etişi ol Allah kadar. Hem üçüncüsü barlık mülket bir Allah'ın gına. El-mulk diye atılan Arap dilinde. Barlık mülket bir Allah'ın gına. Neyse ol mülket yani ol şu bütün boylık, bütün bu dünyada bulgan bütün eyberler, şu bütün bizim jir şarı, bütün galaktika, bütün kıyaş, bütün ay, dünyada bulgan, yese galaktikada bulgan bütün boylık kimniki gine? Bir Allah'niki gına. Tek только Allahu принадлежит. Bütün eyberler. Ve o tevhid er-rububiyye kire. Yani Allah Subhanahu Teala dünyada en boy zat. Bir eyberge de muhtaç түгел, as-samad. Bir kimdige de bir nersege de muhtaç түгел. Kirisinçe bütün kişiler, bütün eyberler bir Allah'a gana muhtaç. Ne bu tevhid er-rububiyye kire. Tamam kalıqda biten. Birincisi ul el-halq deb atala, yani barlık eyberini barlığa getirüçü kim? Bir Allah gana, yo'qdan var etügeli. Bulmagan eyberge bul deb ayta Allah Teala, ham o eyberler barlıqqa keldi. Ham barlıqqa keldi neçe yetip kamil suretde. Özümüzden tügel, tenimizden gene qarasak dağın. Şu 5 barmak buluğumuz dağın. Şu barmak başında tırnaklar buluğu dağın. Şu көзебезден şunday buluğu dağın. Көзден şu kirpikleri buluğu dağın. Qaşları buluğu dağın. Yani şunun kadar bütün eyber tege. Bütün eyber uylanılı bitirgen. Bunu kişi işley almasıydı. Bunu başka zat işley almasıydı. Şunun kadar itirip bizden şu tişlerimiz, şu mine yumşak şu ağızdan katı tiş üsüp çıkar. Yani şunun kadar ki Allah Teala bizge bütün eyber uylanılı bitirilgen. Şunun kadar bunu kamil zat kına saytım işley Allah. Ama o kim? Bir Allah Subhanahu Teala gene. Yo'qdan bar qilgan ali. Bulmagan eyberden bar qilgan. Ham şulay yo'q qiyomat kunida de Allah Subhanahu Teala bizni turg'izashaq. Allah Teala aytdi, birinchi taqvar sizni barqa keltirib avurroq edimi deydi. Yeyse endi siz endi barqa kelib ikkinchi taqvar sizni turg'izuv ko'pga yengilroq bo'lib endi deydi. Voy bitindi. Kishi birinchi ishlab qaragan ekan, masalan, biror istalmi narsami, birinchi vaqtni uzoqroq ishlaydi. 1 oymi, 2 oy yonda razmerlar to'g'ri kelmay, necha ishlaysin bilmay, necha ishlaysin bilmay. Ikkinchi istalni endi ol 15 kunda ishlab tashlaydi. Uchinchi istalni endi 10 kunda ishlaydi. To'rtinchi istalni endi 5 kunda ishlaydi. Shulay rizq pishirganda masalan,
Kimdir birinchi topqir osh pishira. Shu osh bilmagan orqasida ул oshni uzoq pishira. Тәмле дә чыкмаска мөмкин, авырак булырга мөмкин. Икенче тапкыр инде шомара, инде шу ашны инде яхшырак пешерә, җиңелрәк пешерә, яхшырак чыга ашы, тизрәк чыга. Шулай пешер шомара, шу икенче тапкыр шу берничә җиңелрәк. Аллаһ да шундый ук мисал китерә. Беренче тапкырга караганда икенче тапкыр сезне кире торгызу, барлыкка китерү күпкә җиңелрәк ди. Беренче авырлыгы да юк. Әгәр уйлап караса. Икенчесе әйттек, барлык гамәлләр белән идарә итүче ул бер Аллаһ кына. Шушы менә дөньяда нинди генә фигыль бармасын. Менә хәзер әйтәбез, җил исә, яңгыр ява, каядыр нидер бөҗәк бара, каядыр вулканнар ата, каядыр мәсәлән океан астында китлар йөзә, дельфиннар йөзә, каядыр джунглида анда хайваннар йөри. Ниндидер анда арысланнармы, нәрсәләрме, барысы белән идарә итүче кем? Бер Аллаһ кына. Шушы баланс саклап тора. Шушы Аллаһ Субхаһу Тааля безгә каядыр әйткәнемчә нидер катастрофалар бара. Кайсыдыр җирдә машина бәрелә, кайсыдыр җирдә бала туа, кайсыдыр җирдә кешеләр үлә. Барысы белән идарә итүче кем? Бер Аллаһ кына. Чөнки гарәпләрдә шундый нәрсә таралган булган. Әгәр дә яңгыр килсә, алар әйтә торган булганнар, шушы йолдызлар шулай туры килгән аркасында безгә яңгырлар килде дип әйтә торган булганнар. Менә бу шулай ширккә керә. Юк, фақат яңгырында бирүче кем? Бер Аллаһ кына. Аллаһка берни авырлыгы тормый. Шушы аяз вакытта Аллаһ теләсә, берничә мизгелдә болытлар чорнап алып, яңгыр бирүне бер нәрсә тормый Аллаһ Тәгаләгә. Һәм өченчесе әйттек, ул барлык мөлкәт, барлык байлык бер Аллаһныкы гына, бер Аллаһка теге принадлежит дип әйтик урысча әйткәндә, бөтенсе бер Аллаһныкы икәнлегенә. Әйе, барлык йөрәкләрне, барлык нәфесләрне хидаят бирүче генә әйттем, ул бер Аллаһ кына. Шулай әгәр дәгән без берәй якыннарыбызга үгет нәсихәт ясыйбыз килә икән, башка якыннарыбызга туры юлга басуын телибез икән. Эй, синнән булмады инде, эй, сиңа күпме әйттем инде, син кабул итмисең инде дип әйтеп утырырына бер Аллаһтан гына сорарга кирәк. Менә бу дуга, Аллаһтан дуга күп итеп сорау, ул бик мөһим. Чөнки менә шул дуга ул иң яхшы гыйбадәтләрдән булып тора. Рәсүл саллаллаһу алейһи әйткән, иң яхшы гыйбадәт, иң зур гыйбадәт ул дуга дигән. Кызганычка каршы менә безнең мусульманнар хәзер бик җиңел карыйлар шу дугага. Дуганы әс кылабыз. Аллаһ Тәгаләгә кул күтәреп әс сорыйбыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә генә Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә генә дуга кылабыз һәм барлык әйберләр идарә итүче Аллаһ икәнлеген генә кызганычка каршы йөрәкләребездән үткәрмибез. Шушы хидаятны бирүче дә бер Аллаһ кына. Шушы туры юлга бастыручы бер Аллаһ кына. Без сәбәпче генә була алабыз. Без шушы дөреслекне җиткерәбез. Әмма кеше кабул итә яки инде кабул итми. Әмма барлык әйбер шу Аллаһ кулында гына. Юк, прогноз погодалар инде анысы ул ниндидер гыйлемгә, метеорология гыйлемгә таянган, шушы ниндидер галимнәрнең нәрсәләре. Теге үзенең шу гыйлемендә белгән ниндидер казанышлары дип әйтик. Мәсәлән, килдек тәгән врачка, мәсәлән, хирургка, ул басып карадан эшкә, всё, сезнең аппендицит дип әйтә. Кеше әйтә, субханаллах, син күрәзәчеме әллә ди. Инде хәзер врачка барырга ярамыймы? Ничек врач күрәзәче буласың? Ничек син белдең мине аппендицит икәнен ди. Ягъни ул басып карады, кешенең шу ниндидер эшенең кайсы җире авыртты, шунлыктан ул белде. Шулай бит инде. Яки температурасы күтәрелгән, эше авыртаманда, куса башлаганмы? Шуңа карап белгән. Бу галимнәр әйтәләр, шушы нәрсәгә бәйле. Кешенең һөнәрен яхшы белүдән бәйле. Һәм кеше сразу әйтәм, аппендицит ул 100% үзендә нәрсә билгеле. Әмма эшен ачып караганнар, аппендицит түгел икән. Булырга мөмкинме андый хәл? Булырга мөмкин. Ниндидер процент допускация ителә анда. Мәсәлән, кеше хаталанды. Нинди опытный кеше булса да хаталанырга мөмкин. Шуңа күрә асылда кеше иншаллах дип әйтергә тиеш һәр вакытта да. Бөтенләй бер туры килә инде ди. Менә без өйрәткәнчә бөтенләй туры килә ди. Ачып карадым ди, эшен кистек ди, ачтык ди, аппендицит юк ди. Монда шулай ук. Прогноз погоды, метеорология, хәтта менә әйтеп китим, Саудиядә метеорологияның иң баш кешесе ул Гадил әл-Казанлы дип атала кеше. Ягъни бабалары Казаннан күчеп киткән кеше, хәзер Саудиянең иң баш мөхәррир, иң баш мөһим нәфәсе метеоролог буенча эшләп торган кеше шул Гадил
Казанлы дип исем аталайны. Һәм аларга әйтсәк менә, ничек инде булар киләчәкне беләләр что дип әйтәбез. Юк, алар шулай ук предполагай итәләр. Ягъни, менә без карадык, менә нинди хәзер менә җил моннан исә, без беләбез, мәсәлән, 100 мең, 200 мең, 300 мең километрда ниндидер зур болытлар җыелган. Шушы менә җил искәнгә күрә, шундый мәсәлән тизлек белән күпмедер вакыттан соң безнең җиргә килеп җитәчәк һәм яңгыр яву ихтималы бар дип әйтәләр. Шуңкадәр процент дип, алар тайтырып теге санап чыгаралар. Шуңа күрә бу әйбердә проблема юк, бу әйбергә нитү. Таяну дип әйтик инде. Теге мөмкин булырга 80%, 90% без уйларга тиешбез. Әмма Аллаһ теләмәсә буламы? Бөтен җирә прогноз погода әйткән, сездә яңгыр булачак иртәгә ди. Бөтенесе санап чыгарганнар. Бер ни кеше сайтка кирип карыйм, нәрсә кирип карыймы? Әмма булут килде, торды анда 1-2 сәгать безнең авыл өстендә. Аллаһ теләми икән, явамы? Юк, бер тамчы да төшми Аллаһ теләми икән. Әмма бу Аллаһның шушы безгә биргән гыйлемнең әз генә шушы өлеше. Шулай мәсәлән, безнең әти мәсәлән дип әйтик, кортлардан бик яхшы мәсәлән белә. Һәм яз көне кортлар сатып алганда, ул бара идәген, мендәр шу кортларның мендәр астынан кулын тыга идәген, һәм тотып карый. Һәм әйтә иде, бу корт үлер инде иншаллаһ дип әйтә. Икенчесен бара, менә бу корт яхшы булырга тиеш, көчле булырга тиеш иншаллаһ дип, мендәргә барып кулын гына тыга иде. Кешеләр шаккаталар иде. Син беләсең соң аны дип. Теге каян белдең бу әйберне дип. Ул җылылык аркасындагы белә. Ягъни көчле оя ул үзенең оясын җылыда тота, көчледә тота. Әмма көчсез оя инде ул оясын җылытып бетерә алмый. Шушы күкәйләрен җылытып бетерә алмый. Оясын җылытып бетерә алмый. Шунлыктан инде ул күпмедер вакыттан соң үлергә мөмкин. Һәм шуннан да күпмедер вакыттан карыйлар, шушы менә яхшы умартачы караган әйткән шушы оялар күбесе үлгәннәр, әмма бөтенесе түгел. Ул әйткән монысы 5 үлергә тиеш дигән. Әмма 3 генә үлгән. Шулай бит инде. Аллаһ теләми икән шушы көчсез, шушы гаилә, шушы умарта гаиләсе көчәеп, тагын күбрәк бал бирергә мөмкин. Мөмкинме? Мөмкин. Әмма асылда шушы менә әз генә безгә Аллаһ Тәгаләдән бирелгән гыйлемгә таянып, без шушы сүзләрне әйтәбез. Әмма шунда дагы без иншааллаһ дип әйтергә тиешбез. Иртәгә шәледә яңгыр явачак дип әйтү инде хаталы булырга мөмкин. Син каян беләсең шул точно явачак? Шуңа күрә андый вакытта иртәгә иншааллаһ шәледә кар явачак дип иншааллаһ дигән сүзне онытмаска кирәк. Шуңа бик каты басым ясарга кирәк. Ул хидият турында ахырда тагын талып китербез. Бу китапның шушы ахырында бик мөһим шуга аерым теге дәрес булыр иншаллаһ. Бу хидияткә интергә, туганнарга ничек менә дәгъват эшләргә нитергә. Асыл әйтеп китәм инде. Әйе, менә безнең дәгъват кылу дагы ул бер яктан кешеләрне өметләндерү булырга тиеш. Ягъни җәннәт көтәчәк сине, яхшы яшәячәксең бу дөньяда, ахирәттә дип, һәм икенче яктан куркыту да кирәк. Ягъни әгәр дәгән син туры юлга басмыйсың икән, зур газап көтәчәк, нәрсә көтәчәк дип инде. Әмма бер асылда без онытмаска тиеш шу хидаят бер Аллаһ кулында. Расул саллаллаху безгә караганда хәтта күбрәк яхшырак дәгъват кыла иде. Шулай бит инде. Үзенең абыйсына ничек иттереп төрле юллардан дәгъват кыла иде. Ул безгә караганда күпкә яхшырак Расул саллаллаху. Әмма хәтта Расул саллаллаху шу дәгъват кылып тагын, Нух алейхиссалам дәгъват кылып тагын, Лут алейхиссалам дәгъват кылып та үзенең хатынына мәсәлән. Кеше күпме генә тырышса да, иң яхшы пәйгамбәрләр булып тагын әле Аллаһ теләми икән булмый. Шуны аңларга тиешбез без. Хидаят Аллаһ кулында. Шуңа күрә кешене куркытып утырганчы, син исең дип, әйе, куркытырга да кирәк, аяқны өметләндерергә дә кирәк. Әмма күбрәк Аллаһтан дуга сорарга кирәк. Мин алдагы дәресләр әйткән идем буга инде. Шулай менә Шейх Ибн Усаймин дигән галим әйтә. Менә ди, синең ди әти-әниеңә садака барсын дип, мәсәлән, үлгән әти-әниеңә садака барсын дип, 10 дия суюга караганда ди, бер дия без беләбез, где-то 400 мең тора безнең акча белән хәзерге вакытта. Шуны дияне суеп, шуның итен садака әйтеп таратканга караганда ди, син Рамазан аендамы, Кадер кичәсендәме, яисә тәһаҗҗүд намазларындамы кул күтәреп әти-әниеңә дуга кылуың ди, ихластан, җылы-җылы йөрәктән чыгып ди, күпкә шу 10 дия суйганга караганда дагы яхшырак, күбрәк файдалырак, күбрәк әҗердә булачак ди. Бу бик мөһим. Уйлап карагыз, бер дия 400 мең тора. 4 миллион акча садака биреп, әти-әни исеменә караганда, синең ихластан, җылы-җылы, теге йөрәктән сыкранып чыккан шушы дугаң күпкә яхшырак, әҗерлерәк, файдалырак, күп итеп аларга файдала китерәчәк.
Шуңа күрә менә без гыйлемне өйрәнәбез дә, тәүхид өйрәнә башладык, бер Аллаһка гына гыйбадәт кыл дип әйтәбез. Әмма менә шул дугага бик каты әһәмият бирсәк яхшырак булыр иде. Ягъни шул дуганы онытмаска кирәк, моны һәр вакытта шулай искә төшерергә кирәк, һәр вакытта дуга сорарга, кешегә һәр вакытта. Ярабым тәүхид хидаяткә күндер дип, туры юлга бастыр дип, ничек гөнаһларын гафу ит дип, намаз әһелләренә ит дип, җәннәткә хисапсыз керт дип, туры юлда булсыннар дип, туры юлга бастыр дип. Аны аерым иншаллах үтербез өметләнәм. Аллаһ Тәгалә җиңеләйтсә иншаллах. Үлгән кешеләргә инә анысы иншаллах. Шулай аерым тема сөйләшебез аны турында иншаллах. Аннары соң үтербез ул теманы иншаллах. Хәзер темадан китмәк. Икенчесе безнең тәүхид 3 төрле була дидек, шулаймы? Зур нәрсә дип язып куйыгыз. Икенчесе тәүхид әл-улухия. Улухия. Тәүхид әл-улухия. Тәүхид әл-улухия. Ул Аллаһны бер үзен генә гыйбадәттә бер итү. Yok, sen түгел. Проблема түгел, yok. Бер эшкә бүленә. Аллаһ Субханаһу Тааляны бер үзен генә гыйбадәттә бер итү. Ягъни гыйбадәткә лаеклы бер Аллаһ Субханаһу Тааля бер үзе генә. Гыйбадәткә лаеклы Аллаһ бер үзе генә. Менә бу шушы тәүхид ул әйтәләр иң мөһим тәүхид дип. Һәр бер пәйгамбәрләр менә шушы тәүхидне җиткергә килгәннәр. Һәр бер шушы китаплар, шушы тәүхид турында, Аллаһка гыйбадәт кылу турында, шуның турында язылган. Ул иң мөһим һәм Аллаһ Субханаһу Тааля шушы тәүхидкә бик каты басым ясаган. Һәм хәтта галимнәр әйтәләр, Ибн Кайим рахимаһуллаһ әйтә, Коръән тулы тәүхид белән тулган. Әгәр Коръәнне карап карыйбыз икән, тәүхид бөтенләй башыннан ахырына кадәр шул тәүхид белән тулган. Имма ул Аллаһка гыйбадәт кылырга чакыра, имма Аллаһ кушканнарын үтәргә, тыелганнарын тыелырга, я шул тәүхиднең бу нәтиҗәсе инде. Бер Аллаһка гыйбадәт кылу, Аллаһның тыелганнарын тыелу. Яисә җәннәт, җәһәннәм турында сөйли, ягъни кемдә кем тәүхид әһелләре мәсәлән җәннәткә керә. Тәүхиднең мәсәлән каршы көрәшкән кешеләр, тәүхид үткән кешеләр җәһәннәмгә керәчәк мәсәлән. Шулай пәйгамбәрләр турында сөйләү Коръәндә, ягъни безнең шушы сиралар, шушы пәйгамбәрләр тарихы, шулай ничек алар тәүхидкә чакырганнар турында сөйли. Һәр бер пәйгамбәр шулай тәүхидкә чакырган. Бер Аллаһка гыйбадәт кылу. Ни өчен бу шулкадәр мөһим? Ни өчен бу шулкадәр кирәк? Бу Аллаһ Субханаһу ва Тааляның хакы. Ягъни шушы барлык гыйбадәт ул Аллаһка гына тиешле, һәм ул Аллаһның хакы, ва шу Аллаһның хакы бозылырга тиеш түгел. Һәм шайтан, әгәр дә карап карасак, бик күп җирләрдә, бик күп илләрдә кызганычка каршы мөселманнар шушы әйбергә җиңел карыйлар. Шушы менә гыйлем булмаган аркасында Аллаһтан башка гыйбадәтне кемгәдер сарыф итәләр. Кемгәдер гыйбадәт кылалар. Аллаһтан башка. Без моны бик өйрәнергә тиешбез. Кайбер шәй әйтергә мөмкин. Безнең җирлектә юк бит инде Аллаһтан башка гыйбадәт кылу дигән әйбер. Әлхәмдүлилләһ, бездә ниндидер анда изге каберләр, әлхәмдүлилләһ юк. Бездә ниндидер анда изге таулар, изге нәрсәләр, чишмәләр,
Андый әйбер, әлхәмдүлилләһ, бик күп таралмаган, Аллаһның рәхмәте белән. Әмма дә ләкин, әгәр дә без моның турында сөйләмибез икән, біз моның турында дәрес алып бармыйбыз икән, киләчәктә Алла сакласын, шушы әйбер килеп чыгарга мөмкин. Бигрәк тә менә киләчәк буын үсеп килә. Шуңа күрә менә моның турында сөйләү бик мөһим. Иң зур гөнаһ, иң зур гөнаһ ул шушы менә тәүхид әл-улуһиядә булган ширк. Менә без тәүхидне үтәбез өченчесендәген. Шушы тәүхидтәге булган тәүхид менә шу 3 әйбердә хаталы була икән, яисә дөрес булмый икән, димәк инде ул ширккә керә. Ширк әр-рубубиядә керә, тәүхид әр-рубубиядә, ширк тәүхид әл-улуһиядә керә, һәм өченчесендә керәчәк. Шушы хаталар була икән, дөрес аңлашылмый икән. Шуңа күрә менә бу тәүхид әл-улуһиягә аерым тотап китәсем килә, күбрәк интергә. Беренчесе, шушы тәүхид өчен генә Аллаһ безне барлыкка китергән бу дөньяга. Безнең дөньяга килүнең сәбәбе нәрсә? Бер Аллаһка гына гыйбадәт кылу. Һәм ул тәүхид әл-улуһи дип атала. Улуһи дигән сүз ул иләх сүзеннән алынган. Ягъни Аллаһны бер итү, аңа гыйбадәт кылуда дип гарәпчә тәрҗемә ителә инде. Ягъни бөтен кешеләр, бөтен җиннәр шуның өчен генә барлыкка килгәннәр бу дөньяга. Бер Аллаһка гыйбадәт кылу өчен генә. Әгәр дә кеше дөньяда яшәү максатын башка максатны әйтә икән, димәк инде ул бу дөньяда мәгънәсез, бер ничектәген дөрес яшәми дигән аңлата. Яшәү мәгънәсе, яшәү максаты бу дөньяда шул бер Аллаһка гыйбадәт кылу. Шул тәүхид әл-улуһи дип атала да инде. Һәм икенчесе тәүхид ул Аллаһ Тәгаләнең хакы дидек. Аны язып куярга кирәк. Ул Аллаһның чын хакы. Бер аңа гыйбадәт кылу. Уйлап карагыз, Аллаһ Тәгалә барлыкка китергән шул мәхлукатларны, барлык шушы әйберләрне, хайваннарны, кешеләрне, җиннәрне, фәрештәләрне, шундый зур җирләрне, айны, кояшны, галактикаларны, һәм шушы кичкенә генә җирдә яшәгән кеше шу Аллаһка тиешле гыйбадәтне ниндидер кабергәме, ниндидер пәйгамбәргәме, ниндидер путкамы, ниндидер иконагамы, ниндидер әйбергәме багышлыймы, фәрештәгәме, ниндидер талисманга гыйбадәт кыламы, ниндидер анда сыннан ясап куйган зур 200 метрлы, ничә метрлы анда буддаларга сәҗдә кыла. Менә бу Аллаһның хакы бузу. Һәм өченчесе барлык пәйгамбәрләр шушы тәүхидне җиткерү өчен генә килгәннәр. Бөтен пәйгамбәрләрнең вазифасы дип язып куйсак та була. Ул шушы тәүхидне җиткерү халыкларга, мәңгелек уттан коткару, шушы тәүхидне җиткереп кенә. Бөтен пәйгамбәрләрнең вазифалары шушы тәүхид әл-улуһине җиткерү. Аллаһ Тәгалә шулай Умарта сүрәсендә әйтә: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Без ди һәрбер өммәткә расуллар җибәрдек ди, һәрбер өммәткә. Һәм аларның барлык әйткән сүзләре нәрсә иде? Бер Аллаһка гыйбадәт кылыгыз һәм тагутлардан ерак булыгыз. Тагут дигән сүз Аллаһтан башка ниндидер гыйбадәт кылына торган ниндидер әйберме, затмы, нәрсәме, шулардан ерак булу тиешле һәм бер Аллаһка гыйбадәт кылу тиешле. Һәм дүртенчесе тәүхид ул иң беренче чакырыла торган әйбер булырга тиеш һәр вакытта да. Иң беренче нәрсәгә чакырыла, ул тәүхид булырга тиеш. Кеше мәсәлән диндә түгел, кеше диндән ерак. Безнең җирдә ничәләр? Әйдә намаз укы әле, намазга бас.
намазға бассаң яхшы була. Яисә яулык яп, яисә әйдә тәмәкеңне ташла, аракыңны ташла дип, без кешегә шулай дәват кыла башлыйбыз. Бик зур хата булып тора. Бик зур хата. Ни өчен? Нишәп намазга чакыр, начармыни шулкадәр? Кеше намазга басса. Ни өчен зур хата булып тора? Кем әйтә ала? Шулай бит инде, кешеләр туганнарыбызга намазга бас инде, намаз укый дип әйтәбез. Шулай бит инде. Начармыни инде бу? Галимнәр әйтәләр, зур хата бу ди. Без шунысы менә дөрес, Аллаһны тану кирәк, тагын. Исем сыйфатларына чакыра тиешмез кешеләрне. Әйе. Шуннан. Әйе, ягъни гыйбадәт кылу, димәк ул гыйбадәткә лаеклы бердән бер зат, шулай бит. Бер яктан әйе, шулай ук дөрес, тагын. Менә без хата дик, ничәп хата? Намазга кешене бастыру. Әйе, менә шунысы мөһим. Күпме безнең туганнарыбыз, менә хәзер карап карасак, күпме менә туганнар намазга басып карадылар, интеп карадылар. Хәтта менә ишетергә туры килә. Менә бу кыз, хатын-кыз яулыгын салган икән, намазын калдырган икән. Кешегә авыр сынау килә, кеше намаз укый иде, күрәзәчегә йөри башлаган. Шушы менә минем балам авырый, яисә үзем авырый дип. Ни өчен? Димәк, диннең аслын аңламаган, тәүхидне аңламаган. Хәтта аңа гомер буе әйткәннәр, намазга бас, рәхәт яшисең дип. Намазга бастым, шундый каты сынау килде. Балам авырып китте. Киттем мин күрәзәчләргә, киттем мин монда сихерчеләргә, колдуннарга. Намазын да калдырган, сәсен дә калдырган. Ни өчен? Чөнки диннең аслын аңламаган. Һәм Рәсүлебез сәламне карап карый. Рәсүлебез сәлам Мәккәдә яшәгәндә, Мәккәдә Рәсүл сәлам 13 ел буе яши. 10 ел буе намазда фарыз булмый, зәкәттә фарыз булмый, уразада фарыз булмый. Башка, хәтта сәхабәләр дәгән аракы дагы винода эчә торган булалар. Анысы да тыелмый. Уйлап карагыз. Нәрсә генә җиткерелә 10 ел буе? Тәүхид, бер Аллаһка гыйбадәт кылу, бер Аллаһны гына тану. Без шуның өчен дөньяга барлыкка килгәнбез, Аллаһка гына кайтыйк. Рәсүл сәлам гел шуңа әйтә торган булган, гел шуңа чакыра торган булган, барлык туганнарын дагы. Шуңа күрә безнең дәгъватыбыз да кайсы вакытта дөрес түгел. Кешегә килеп бәйләнә башлыйбыз. Музыка тыңлама инде. Сакаллар үстер инде, яулык ябы инде дип. Рәсүл сәламның сахабалары абыйсы Хәмзә Али радиллаһу анһу өйләнергә әзерләнгән шушы дөяләрне махр иттереп инде. Фатимага өйләнер өчен. Әзерләп куйган дөяләрне исерек килер суеп ташлый. Шул дөяләрне. Әле бар намаздан 10 ел буе уже ислам бар. Ягъни шуның кадәр иттереп, шуның кадәр авыр нәрсәләр була. Шу сынаулар, әмма Рәсүл шул вакытта да бер сүз әйтми. Ягъни исерек кеше белән яшәп булмый, китеп бара. Ягъни бу күрсәтеп тора, инде 10 ел Рәсүл ислам чакыра нитә, әмма шу аракыдан башлаганмы, юкмы? Хәтта Гайша радиллаһу анабыздан шундый яхшы сүз әйтә. Әгәр дә Рәсүл килеп иң беренче шушы виноны, шушы менә исеткеч эчемлекне тыйган булса да, кешеләр дингә килмәсләр иде. Шуның кадәр итеп бик каты таралган була. Аларда шу исеткеч эчемлекләре шу. Әмма Рәсүл нәрсәдән башлады? Аллаһтан, гел Аллаһ турында сөйли иде. Гел Аллаһка кайтыгыз дип әйтә иде. Аллаһ сезне коткара дип, Аллаһ сезгә хәерлек бирә дип, яңгырлар бирүче Аллаһ, Аллаһ сезне турыга күндерә, балаларны бирүче сезгә Аллаһ дип, кешеләрнең йөрәкләренә шу тәүхидне сала иде, шу дөрес юлны сала иде. Һәм шуннан соң карагыз, Мәдинәгә күчтеләр. Мәдинәдә 1-2 ел яшәделәр һәм Аллаһ тыйды. Шушы менә исеткеч эчемлекләрне тыйды. Шулай бит инде. Һәм кемдә кем Мәдинә Мәккәләрдә булды, беләсез, анда комлырак җир. Анда менә хәзер бер чиләк су түгәсең икән, 5 минуттан соң тибеп бетә. Аллаһ тыйды шушы исеткеч эчемлекне. Һәм берничә мизгелдән соң сахабалар бочка булган шушы үзләр виноларын, исеткеч эчемлекләрен җиргә түктеләр шәһәргә. Һәм шушы Мәдинә шәһәреннән җылга булып акты ди. Беренче бу күрсәтеп тора, аларда шуның кадәр күп иде шушы исеткеч эчемлекләр. Әмма аларның шушы тәүхид йөрәкләрендә ныгыгач, Аллаһ моны ярамый дип әйтте дип, Аллаһны шулай күтәрү, шуның кадәр бик каты ныгыгач, алар бер уйламыйча шуны шулай итеп түктеләр. Шуның кадәр итеп түктеләр,
Хәтта йылға итеп ақты. Карап карагыз, бу тәүхид ныгыган дигән сүз. Шуның кадәр итеп Аллаһны таныдылар. Аллаһ кушты бит безгә моны дип, шуның кадәр Аллаһның йөрәкләренә кергән. Ни өчен? Чөнки дәгъват дөрес булды. Рәсул сәлам аларны тәүхидкә генә чакырды башта. Чакырмады намазга, чакырмады зәкәткә, чакырмады гөнаһларны калдырыгыз дип. Аннан башламады. Башлады Аллаһка кайту кирәк. Шу тәүхидкә кайту кирәк. Бер Аллаһка гыйбадәт кылу кирәк дип, шулай бердән дөрес дәгъват булды. Шунлыктан йылга инде акты менә шушы исерткеч исемлекләр. Бер көннән анда 50-нче елларны, 60-нчы елларны Америкада сухой закон дигән закон кабул итәләр. Әйтәләр, Америкабызны хәзер үстерергә кирәк, шунлыктан бер нинди дигән исерткеч исемлек, ягъни сатмыйбыз диләр. Һәм кешеләр, ягъни Россиядә шулай булгандыр инде ул. Инде теге контрабанда иттереп, яшереп күбрәк шушы исерткеч исемлекләр алып килә башладылар, сата башладылар. Ягъни халык теге бу законны кабул итүне теләмәде һәм киресенчә бик күбрәк зыян булды. Ягъни начар агулы исерткеч исемлекләр сата башладылар. Анда теге подвалларда нәрсәдә яшереп нитеп бик күп халык кырылды. Бәребер эшчеләр саны күбәйде. Киресенчә экономика аска тәгәрәде. Һәм әйтәләр, менә чагыштырып карагыз. Тегендә Аллаһ Subhanahu Taala бер тапкыр гына әйтте. Сезгә исерткеч исемлекләр, ягъни харамдыр дип. Инде йылга итеп шушы исерткеч исемлекләр шулай итеп акты йылга булып. Монда кешеләрнең йөрәкләрендә ныгымаган әйбер, кем аңа тыйды аларны? Президент тыйдымы? Шуның өчен без калдыра тиешбез дип. Ягъни Америка менә шу мисал булып тора. Күпкә зыянрак булды. Хәтта берничә елдан соң алар киресенчә шушы закон алып ташладылар. Ни өчен? Чөнки зыяны күбрәк булды. Халыклар, ягъни киресенчә кырыла башладылар, күбрәк зыян килә башлады. Шуңа күрә Аллаһ Subhanahu Taala ышану шу тәүхид йөрәктә ныгырга тиеш. Шуңа күрә иң беренче безнең дәгъватыбызны без шуннан башларга тиеш. Бер Аллаһка гына чакырудан, бер Аллаһ Subhanahu Taalaga дөрес тәүхидне җиткерү, Аллаһ Subhanahu Taalaның тәүхиден кешеләргә җиткерү безгә бик мөһим булып тора. Шуңа күрә күрше булсын, нәрсә булсын, шуңа күрә ничә әйттем мин, хөрәфәтләргә кешеләр ышаналар дип. Ниндидер анда кара псиләргә ышаналар, ниндидер менә шундый бер нитмәгән балаларга миләш агачлары куеп ул күстүдән саклый дип шуны әйбер әйтәләр. Бөтиләр тагып җөрлиләр, нәрсәләр тагып җөрлиләр. Ни өчен? Шу тәүхид булмаганга күрә. Шуңа күрә без моңа бик каты басым ясарга тиешбез. Бер Аллаһка чакырга тиешбез. Шушы тәүхидкә, бер Аллаһның гыйбадәт кылуга чакыру бик мөһим булып тора. Яран киләсе дәрестә дәвам иттербез иншаллаһ. Әле менә тәүхид улухияне бетермәдек. Әле тагын моның бик күп мәсьәләләре. Аллаһ Subhanahu Taala шу гыйлем алуыбызны ихластан кылсын. Аллаһ Subhanahu Taala шу дәресләребезне дәвамлы кылсын, файдалы кылсын. Шушы менә дәресләр аркасында Аллаһ Subhanahu Taala безнең җирлегебезгә, авылыбызга һидаят, тәүфыйк бирсен. Шушы безнең якыннарыбыз, туганнарыбыз туры юлга басуына шу без сәбәпчеләрдән Аллаһ Таала безне кылсын. Шушы безнең җирлектә тәүхид, сөннәт, туры юл шуңкадәр итеп таралсын һәм бидгат, гөнаһлар, ширклар күче булсын, зур ширк булсын. Шулар безнең җирлекләребездә Аллаһ Таала барсына юк кылсын. Сихерчеләрне, колдуннарны, нәрсәләрне, барлык исламга каршы килә торган барлык әйберләрне Аллаһ Таала юк кылсын. Аллаһ Subhanahu Taala шушы гыйлем алуыбызны аңа иң яраткан гыйбадәтләрдән кылсын һәм безләрне барысындагы үзенең яраткан кулларыннан кылсын. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.